Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muhterem aziz din kardeşlerim. İndi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem tuğan ayı nisbetinden, Mevlid ayı nisbetinden ütkerilə tırğan derslerimizni devam ederiz. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin turmuş yoluna, yaşayış tarihine göz sala tırğan bulsaq, biz anda bir neçe tüp tarmaqlarını күзәтә alabız. Şularның birincisi ул да bulsa Mekke müşrik halkın İslamga çakırу. Çünkü ул çırda Peygamberimizge sallallahu aleyhi ve sellem'ge peygamberlik ingen çırda Mekke halkı putlarga tabunalar idi. Türlü fahişlikler, buzukluklar bilen şug'ullanə turğan buldular. Hem in birinci şularını kirek idi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'ge Allah subhanahu ve teala bar, Allah teala bir dip şu kelimeni anlatırga. Yani la ilahe illallah Muhammeden Resulullah kelimesini anlatu indi in birinci Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin Mekke şırında bolatırgan vazifası bulan. Нәрсе соң ул iman деген вакытта менә шушы bir хадисне, Хадис Җибрил дип атала торган хадисне искә алып китәсем килә. Җәбраил фәрештә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям янына кеше сурәтендә килеп, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям үзенең сахабаларына дәресне аңлатып утырган вакытта, ислам шариғатын аңлатып утырган вакытта Җәбраил алейһиссалам фәрештә Адәм сурәтендә Пәйгамбәрбез янына кереп, шушы сахабалар янына кереп, төрле сораулар бирә башлады Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллямга. Һәм шуларның берсе: "Я Мухаммаду, ахбирни анил иман." Ай Мухаммад саллаллаһу алейһи ва саллям, иман турында сөйлә әле, нәрсә ул иман дип шундый сорау бирде. Шул вакытта Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям: "Ан ту'мина биллаһи ва малаикатихи ва кутубихи ва русулихи вал яумил ахир ва ту'мина бил кадари хайрихи ва шаррихи" дип җавап бирде. Ягъни иман ул Аллаһ субханаху ва таалагә ва аның расулына ва аның китапларына ва аның фәрештәләренә ва ахират көненә ва тәкъдиргә ышану дип җавап бирде. Һәм бу безнең булды беренче төркем, ягъни Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллямның Мәккә шәрында яшәгән вакытта Мәккә мөшрикләрен иманга чакыру. Һәм без сезнең белән карап киттек иман төшенчәсен. Хәзер икенче чор ул да булса, инде бу бигрәк тә Мәдинәдә яшәгән вакытта кашан гарәп халкы шушы путтан йөз чиерә башлагач, сахабаларның саннары арта башлагач, гарәп халкы Алла субханаху ва тааляны бар дип таный башлагач, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям инде ислам хөкемнәрен өйрәтә башлады. Ислам хөкемнәренә басым ясый башлады. Һәм шушы хадисне дәвам итеп, Хадис Җибрил дип атала торган хадисне дәвам итеп, шушы ислам төшенчәсен аңлатып китәсем килә. Шушы Җәбраил фәрештә, Адәм сурәтендә килгән Җәбраил фәрештә сахабалар каршында икенче сорау, тагын бер сорау бирде шундый: "Я Мухаммаду, ахбирни анил ислам." Ай Мухаммад, нәрсә ул ислам дигән сорау бирде. Әлбәттә, шуны да аңлатып китәсем килә. Бу фәрештә инде бигрәк тә, әлбәттә, үзе өчен түгел бу сорауларны. Бу фәрештә менә шушы Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям кырыенда утырган сахабаларга ислам динен өйрәтү нисбәтеннән нияте белән шушы сорауларны бирә торган булды. "Я Мухаммаду, ахбирни анил ислам." Ай Мухаммад саллаллаһу алейһи ва саллям, ислам нәрсә ул? Сөйлә әле миңа шуны дип шундый сорау бирде. Шул вакытта Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям җавап итеп дәвам итте. "Ал-исламу ан ташһада ан ла илаха иллаллаһ ва анна Мухаммадар расулуллаһ ва туқима ас-салата ва ту'тия az-заката ва тасума рамадана ва тахуджа al-байта ин истатa'та илейхи сабила" дип җавап бирде. Ягъни ислам ул ан ташһада ан ла илаха иллаллаһ
ислам ул синең Аллаһтан башка илаһ юк дип шәһадәт бирүең, ва Мухаммадар Расулулла, Аллаһтан башка илаһ юк, ва Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям аның илчесе дип шәһадәт бирүең, ва туқимас салати, шулай ук намазны торгызуың, ва туътияз заката, шулай ук закат түләвең, үзеңнең малыңнан күпмедер өлешен закат итеп түләвең, ва тасума рамадана, шулай ук Рамазан айында ураза тотуың, ва тахуджал байта ин истатa'та илейхи сабила, һәм мөмкинчелеге булган кеше өчен хаҗ гамәле кылу дип җавап бирде. Бу безнең икенче чор, ягъни икенче төркем, төп тармак. Һәм өченче төп тармак ул да булса ихсан өлеше. Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям шулай ук чакыра торган булды гыйбадәтләребезне чын күңелдән, ихлас күңелдән кылырга. Һәм шушы хадисны дәвам итеп китәсем килә. Хадис Җибрил дип атала торган хадисның дәвамында шушы Җәбраил фәрештә Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллямга шундый сорау бирде: "Я Мухаммаду, ахбирни анил ихсан". Ай Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, нәрсә ул ихсан дигән төшенчә? Нәрсә ул? Шуны аңлатып китче миңа. Шуны аңлатып кит дип шундый сорау бирде. Шул вакытта Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям җавап итеп әйтте: "Ан та'будаллаха кааннака тараху, фа ин лам такун тараху, фа иннаху ярак". Ягъни Аллах субханаху ва таалагә ихсан төшенчәсе ул Аллах субханаху ва таалагә шулай итеп гыйбадәт кылуың, ул сине күреп тора дип уйлап, ул сине күреп тора шикелле, шуны аңлап, юк, син ан та'будаллаха кааннака тараху. Әйе, Аллах субханаху ва таалагә ул сине күреп тора шикелле итеп гыйбадәт кылу. Кааннака тараху. Аллах субханаху ва тааляны күреп торган шикелле гыйбадәт кылуың, ягъни ихластан гыйбадәт кылуың. Фа ин лам такун тараху, фа иннаху ярак. Һәм хәтта син аны күрмәсәң дә, Аллах субханаху ва тааля сине күреп торуын белеп торып, шушы рәвештә гыйбадәт кылуың дип җавап бирде. Ягъни Аллах субханаху ва тааля каршында басып торганыбызны аңлап, ихластан гыйбадәт кылуыбыз. Һәм шушы ихласлыкны арттыру өчен әлбәттә күп итеп зикрләр кылу кирәк, гөнаһлардан тыелу кирәк, Аллах субханаху ва тааляның кушканнарын үтәп, тыйганнарыннан тыелу кирәк. Һәм инде дүртенче бер тармак, әйтеп китәсем килә шуны, искә аласым килә, бик тә мөһим, әлбәттә һәрберсе дә мөһим. Дүртенче бер тармак, ул да булса Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям бик тә әһәмият бирә торган бер тармак, ул да булса күркәм холыклылык. Чөнки күркәм холыклылык менә шушы санап кителгән бөтен ислам, иман, ихсан төшенчәсенең, кеше кайчан исламны кабул итә, ул инде исламны кабул иткәннән соң аның җимеше күренергә тиеш. Аның җимеше күркәм холыклылык. Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям үзенең тормышы белән, яшәеш рәвеше үрнәге белән безгә шушы күркәм холыклылыкны аңлатты. Һәм шушы күркәм холыклылык турында хадисләр дә бик хисап. Шуларның берничәсен искә алып китәсем килә. Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям әйтте: "Аль-муслиму ман салима аль-муслимуна мин лисаниhi ва ядиhi". Бу безнең Бухари җыентыгында килә торган хадис. Хакыйкый мусульман ул шулдыр, кемнең кулыннан һәм теленнән кешеләр имин, башкалар имин була, дип әйтте Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям. Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллямның тормышына күз сала торган булсак,
Әлбәттә, Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям үзе безгә яхшы үрнәк иде, шушы күркәм холыклылыкта. Ягъни ул хадисләрдә генә әйтеп калмады, менә сез хәерле гамәлләр кылыгыз, шулай эшләгез дип калмады, ә үзе яшәп күрсәтте. Һәм шуңа күрә дә аңа Мухаммадул Амин дигән, хәтта пәйгамбәрлек иңгәнчегә кадәр аны үзенең чордашлары, замандашлары аңа Мухаммад Амин дип шундый кушамат тактылар. Ягъни ышанычлы Мухаммад дигән. Чөнки ул беркайчан да бер кешене рәнҗетмәде, алдамады, ялганламады, әманәтләргә хыянат кылмады. Шуңа күрә дә аңа Мухаммад Амин дигән шундый кушамат тактылар. Һәм Пәйгамбәребезнең тыйнаклыгына күз салыйк әле. Фәрештә аннан синең кул пәйгамбәр буласың киләме, я булмаса патша пәйгамбәр буласың киләме дигән вакытта Пәйгамбәребез саллаллаху алейхи ва саллям кул пәйгамбәр булуны сайлады. Шулай ук Пәйгамбәребез саллаллаху алейхи ва саллям Аллаһның илчесе, шундый зур дәрәҗәдәге кеше, зат, инде үзенең гаилә әһелләренә дә ярдәм кулын суза торган булды. Һәр вакытта ярдәм итә торган булды. Һәм шулай ук Пәйгамбәребез саллаллаху алейхи ва саллям әгәр дә аны нинди дә булса, ярлы булсынмы, бай булсынмы, нинди булса да кеше үзенең йомышы белән шәһәрнең башка бер читенә чакыра торган булса да, Пәйгамбәребез саллаллаху алейхи ва саллям бүтән мәшәкатьләрен ташлап, аның йомышын үтәргә дип китә торган булды. Һәм тагын көннәрнең берсендә Пәйгамбәребез саллаллаху алейхи ва саллям Пәйгамбәребез саллаллаху алейхи ва саллямның каршында аның дәрәҗәсеннән куркып, Пәйгамбәребез саллаллаху алейхи ва саллямның зур дәрәҗәсеннән куркып, каушап, югалып, бер кеше калтырана башлады. Пәйгамбәребез аны юатып, галәмнәрнең хуҗасы Пәйгамбәребез аны юатып, тынычландырып, былай дип әйтте: "Мин бары тик Курайш кабиләсеннән булган, коры ит ашап үскән хатын-кызның баласы гына бит, ә усал патша түгелмен" диде. Һәм шулай ук Пәйгамбәребез үзе кешеләрне дә тыйнаклыкка чакыра торган булды. Һәм дөреслектә тыйнак кешене Аллаһ Тәгалә зурлый, ә тәкәббер кешене түбәнлеккә төшерә дип әйтте. Инде шуңа күрә дә шушы дәресләрдән файда алып, Пәйгамбәребез саллаллаху алейхи ва саллямның хадис шәрифләрен өйрәнеп, чөнки тыйнаклык турында һәм башка шушындый фазиләтле, файдалы булган хадисләр, алар бихисап. Без анда бу дәресләрдә аларның берничәсен генә искә алдык. Алар бик тә күп. Шуңа күрә Пәйгамбәребез саллаллаху алейхи ва саллямның тормышын өйрәнеп, аннан үзебезгә хәерле нәтиҗәләр ясап, үзебезнең тормышыбызга ашырырга тырышыйк, мөхтәрәм җәмәгать.